Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен Кабат Татарстан Республикасы Нурлат шәһәрендә яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Гимадиева Эльмира Равил кызына юллыйбыз. 50 яшьлек алтын юбилее белән чын күңелдән аны Самара шәһәреннән Сулеймановлар гаиләсе, сеңлесе Рита, тормыш иптәше Ренат, балалары Алина, Камилла һәм Булат котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1974 елның 13 февралендә Иске Кулатка районы Масеевка авылында яшәп килүче Кузахметовлар гаиләсендә минем кадерле кешем якты дөньяга аваз сала. Матур, тату гаиләдә үскән кыз бала әлеге авылның урта мәктәбен уңышлы килеш тәмамлап, Казан дәүләт университетына укырга керә. Дәртле, яңа ачышларга күңеле белән ачык торган белгеч буларак, кулына дипломын алып хезмәт юлын Татарстан мәдәният министрлыгында башлап җибәрә. Гомер юлында кадерле җизнәбез Гимадиев Илдар Таһировичны очратып, матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә уллары Илназны тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә ул Казан шәһәрендә яшәп килә. Олы йөрәкле, киң күңелле апам хезмәт юлын укытучы һөнәре белән бәйләп, әлеге сайлауга тугры калып, балаларга аң, белем, тәрбия бирүгә багышлый. Олы йөрәкле, киң күңелле, бала яратучан булу сәбәпле эшләгән җирендә зур абруй, хөрмәт казанды. Аны хезмәттәшләре дә, балалар, әти-әниләр дә яратып хөрмәт итәләр. Апам, без сине гаиләм белән чын күңелдән кайнар котлыйбыз. Син минем тормышымда олы бер таяныч, дөньям бизәге. Әти-әниемә мин бик рәхмәтле, бәхетемә сине, апамны бу дөньяга тудырганнары өчен. Син минем шатлыгымда да, кайгымда да олы терәгем булып яшисең. Раббым, алда да кардәшлек җепләребез өзелмәсен. Бер-беребезгә иң сөекле кардәшләр булып аралашып гомер кичерик. Апам дип әйтер кешем барын, шөкер кылып рәхмәт әйтәмен. Синең матур туган көннәреңне һәр ел сайын зарыгып көтәмен. Апабызга Раббым саулык бирсен, кызганмыйча бирсен шатлыгын, истәп бирсен иде жәлләмичә кирәк кадәр аңа байлыгын. Әти-әниемә олы рәхмәт, җан кардәшем бүләк иткәнгә, бергә аның белән матур гомер, шатлык, авырлыклар үткәнгә. Кай чагында шаккатып куябыз, әллә дибез апам кырыштан, әллә инде Аллам тик бер үзе сыйфатларың өчен тырышкан. Котлы булсын матур туган көнең, менә бергә табын артында яссын иде бик күп тапкыр тагын бәйрәмнәрне каршы алырга. Хөрмәтле Эльмира Равиловна, матур юбилей тантанагыз мөбарәк булсын. Алтын төскә күмелгән гомер мизгелегез мәңгегә истә калсын. Алда яңгырашак җыр моңа нык сәбәпле булсын. Жизнь
Әсіден теләк җитсен йөзгә, җилсене